Нарис килә. Бәхетле бул, бәхетле бул, кайгы күрмә дип. Бәхетле син, бәхетлеме? Мин бик тә бәхетле, беләсеңме, Айгөл? Чыннан да, шу хәтле миңа рәхәт, шу хәтле мин бәхетле, шу хәтле мин беренчедән сине күрергә дә бәхетле мин, беләсеңме? Ну менә шушы алтынчы минем статуэткамны Ал, алу өчен мин дә бәхетле, бик бәхетле. Э, чөнки тырыштың һәм тамашачылар да тырышып тавыш бирделәр һәм ихлас күңелдән котлыйбыз сине. Э, унынчы милли музыкаль премиясендә алтынчы йолдыз алу ул бик дәрәҗә, чөнки әле кемнәрдер беренчене генә ала бит. Да, конечно, беренчедән минем рәхмәт әйтәсем килә э, оештыручыларга, ул Болгар радиосына, ТНВ телеканалына һәм үземнең авторларга һәм аларны монда чакырасым килә. Беләсеңме, алар Пермьнән хәтле монда килделәр бүген Казанга, Пирамидага. Рәхәтләнеп шушы концертны карыйлар һәм минем белән рәхәтләнеп иҗат итәләр. Адис Маликов һәм Мөршидә ханым. Чакырыйк әле аларны. Рәхим итегез, Әдис әфәнде, Мөршидә ханым. Рәхим итегез, бирегә узыгыз. Авторсыз, Айгөл, үзең беләсез. Авторлар, рәхим итегез э, Инарис янына. Э, авторлар булмаса, менә шушы э, трио булмаса һәм инде яхшы иҗат, яхшы матур җырлар да килеп чыкмас иде. Рәхмәт сезгә иҗатыгыз өчен. Ничек сезгә хис-кичерешләр сәхнәгә чыгып, менә шушы матур бүләкне алулар? Без бик шатбыз, икебез дә. Мин бигрәк беренче җырым бик шатмын. Рәхмәт Винарискә, Адискә Маликов. Болгар радиосына. Болгар радиосына бигрәк рәхмәтлемен, әйе. Шундый зур дәрәҗә бирүләре өчен. Үзегезгә рәхмәт иҗатыгыз, иҗатыгыз өчен. Винарис, үзгәреп киткәнсең әле син. Ябыктың әллә? Ул мин түгел, ул костюм мине шулай яктыра. Чыннан да минем 135 кило булам, булдым, булам һәм шулай булачакмын да, Алла бирса. Көн саен монда үзгәреп торырга име? Конечно, конечно, юк, кирәкмәс. Винарисны шуның өчен яратабыз да инде аны һәм менә шушындый ихласлыгы өчен һәм татар эстрадасында шундый үзенчәлекле һәм бердәнбер булган өчен уңышлар һәм котлыйбыз, рәхмәт. Һәм шушы номинация өчен рәхмәт Болгар радиосына. Шундый номинация бирәләр. Мин бик тә горурланам шуның белән. Һәм үземнең композиторлар белән Адис Маликов һәм Мөршидә ханымым белән. Рәхмәт, уңышлар һәм киләсе очрашуларга кадәр.